Барыгызга да хәерле көн яки хәерле төн, дуслар. Без сезнең белән Far Cry 1-не үтәбез. Элекке сериядә без хәтерләгән булсагыз, караган булсагыз, Вэлны коткардык. Ул безне вертолеттан тибеп төшерде, аннан соң без шумдык, чыктык ярга. Һәм мине инде күрделәр. Ярга чыкканнан соң, безгә шалтыратты мына доктор. Исемен оныттым. Ул безгә кушты барырга. Нигә? Үзәккә кайдадыр. Лабораторияларга һәм анда сугышырга өйрәтелмәгән тишкәйләрне чыгарырга. Ләкин аңанчы ул безгә әле әйтте. Төнне күрә торган җайланманы табырга. Һәм мин монда ишетәм бер тишкәйне. Алар бик яхшы сикерәләр һәм бер сикерүдә яныбызга килеп, икене сугып, яки өчне иң күбендә шундук безне үтерәләр. Алар бик куркынычлы түгелләр. Тут неподалеку находится небольшой лагерь. У их командира есть прибор ночного видения. Он тебе очень пригодится. Внутри регулятора. Ага, әнә тегендә тагын берәү. Безгә әйтте яңа гына доктор, безгә төнлә күрә торган җайланма кирәк. Ул безнең аңлыйм инде. Күзгә килә торган күзлек кебек. Күргәнегез булса, яшел белән яктырта ул. Так, менә монда кешеләр бар. Аларга күренмичә генә Ты ничего не заметил? барсак яхшы булыр иде. Ул безне инде күрә бай. Һәр мине алсам, ул безне күрә. Ул безне күрми, ләкин ул безне сизенә. Вот тебе. Әзрәк мин монда яңгырайып алдым әле. Монда безне безнең муеннандыр. Кешеләр. Булай гына бирмәсләр миңа аны. Ул җайланманы. Так, монда безнең көймә йөзә. Бу нәрсә? Бу безнең яфрак. Никтер күренми миңа монда берәү дә. Яктылыгы кимәгәнме соң? Юк, яктылык максимумда. Кая безнең монда дошманнар? Так, шоу. Берсе безгә таба якынлаша. Юк. Чыкмыйбыз, кире карабыз, ятабыз. Юк, ятмыйбыз, утырабыз. Каясың сез? Артабыз әле. Без монда кикрәйбез ахры. Я продырявлю твою башку. Әйтеп китәм шундук, без иң җиңелдә уйныйбыз. Чөнки мин җүнләп уйный белмим. Монда уеннарны. Безнең артта кемдер бар? Так, тамында да. Шулай әкренләп кенә барыйк әле, әнә бездә картада күрсәтелгән. Онда. Я приведу помощь. Кирәкми. Алып килмә беркемне дә. Миңа алар кирәкмиләр. Миңа бары тик син генә кирәк. Менә шулай. Монда безнең ниндидер өйләр һәм көтү белән дошманнар. Өстә кемдер йөр ул? Вертолет түгелме икән? Мин адымнарны ишетәм. Бу кирәкми безгә. Безнең әзер. Так, сез кая? Аларны монда алып килсәң яхшы булыр иде дә. Бер шәрләп атып үтергә. Так, нинди корал синдә? Юк, синдә. Тавыш киметкечлесе, безгә ул кирәкми. Так, уенны саклады, яхшы. Атып карыйкмы соң? Снайперкадан булар монда ничә? Бар монда берәү. Әзер.
Так. Tağın. Yok. Malay. Al ham o'tir. O'zlari kelsinlar. Bizga bu kerakmi? Bunalar endi kelib yetalar bunda. Biz ezib turamiz ularni qarshi olirga. Qo'noqchil etib. Misalga mana bu. Lekin bu tosh bo'ladi. Bizning jumla granatalar yo'qmi? Tak, bizga o'zimizga ham granatalar, granatalar. Nega qilsa, xiridan boray hali. Bundan bo'lmaydi. Üstem ekan bu. Ostam ekan bu. Men qo'sha olmayman deysan. Sen qo'yda. Men bunda. Bu bizning iste bo'lirga tegish. Eng muhimi bunda tishkaylar bo'lmasin. Mana shulay. Kutuv bilan salam do'stlar. Bo'lmadi. Bo'ldimi? Axir bo'ldi. Isga minuvdan foyda yo'qdir deb o'ylayman, chunki Istanbek joylig'ini olalar bizni. Mana bunda birov yaqinlasha. Sizda tag'in kimdir bor? Qo'yasin. Men seni ko'rmayman. Biz hazır. Benim g'umir tüpte. Ha, men bilan meni bunda xar otib bitirishaklar. Shundoq o'qmayman. Если Кроу узнает, чем мы тут занимаемся... Narsa bilan shug'ullanasiz siz bunda aytingizlar. Ладно, пошли. Чем скорее мы за... Aydagi tilirgan eshak stili bilan eshak tilirgan eshaklarga bo'qta bo'lmaydi. Какого черта это было? Shulayroq. Stilning shundayroq turi. Ham bizning qo'yadir bunda bo'lirga tegish joylanma. Qo'yam. Qo'yasan. Bo'lmadi. Dublish. Bunda bitinisini oluvdan foyda yo'q deb bilaman, chunki bular bizni bitirarlar. Bular bunda bit ko'p, mana bunda. Ладно, пошли. Чем скорее. Bunda 7-8, ham tugunda tog'in 3. Bizning bunda borlig'i 11-12 dushman. Butunsi bir yo'l ota boshlagach, bizning bunda shuni o'tirarlar. Shuning istamina bizning g'umir Big S. Shu men o'ylayman, bu yo'li ekrangina eshak stilini qo'llanmishigina borga. Bir kimni de quturtmishigina. Eng muhimi ko'rmasinlar. Эй, есть там кто? Mana aytuvimgina yetavermayman. O'yin hozir qotib qoldi. Men bundan chiqmayman. Tilasangiz ishlaysiz. O'zingiz kelingiz, rahim etingiz. Mana shulayroq bo'lsin hali. O, yaxshi. Sen suqrayding, demak bu endi yaxshi. Kim otamaganda? Tovushi bo'yicha o'lganga o'xshagan. Mana tugunda birov yugura. Mana tag'in birini. Так, sen o'lmading. Bilamaydi. Ни черта не вижу. Mana shulayroq. Shundiroq. Suv bilan bizning borlig'i qoldi bunda. 4 dushman. Birsi pulemyotda o'tira, shunsin bilaman. Tezginamda shovib keldik. Otiy g'alashga. Yurak tovushlar eshitilib, bo'yinda yaxshi tugilaydi kiring. Tak. Qo'ya. Eshitmayman.
Granat attılar. Tak. Tay. Bulmadı. Joylanmanı topu bulmadı. Ben eteğinde pulinette oturalım. Шығығыз әлі. Бұлай ойнап болмай бейді. Сыңайдағыз, келігіз. Аха, міне сен. Міне шылай. Қошабыз. Аха. Міне шылайрақ. Міне шылай. Міне бұлындай су біләнді бола. Қазір бізге ең мөшіме кекіремешігіне, қотмышығына орып жетірге керек. Жайланмаңызлерге тағын. Ник біздің мұнда бір гіне аптекада жоқ. Аның қарауы мұнда біздің итіклер бар. Бірсі міне мұнда тұра. Малай. Біздің икеу. Қазір ике дұшман. Карта бойынша. Бәлкі алар көпке көбіректірді. Бәлкін. Olmadı. Tek. Ғұмырын алдық. Яқшы. Демек, бісі қоядыр. Ек біздің жойланма жоқ. Мен шыны аңламайым. Етігіз әлім яң. Қойда ол. Қойда ол жойланма. Мына бетінде түртіп көрсеткен мына мұнда деп. Некісің ол жоқ. Ол бетінде бәләкейдір енді мә. Бошқа кетірғандар бетінде ол. Тоғышлар ішітем. Міне мұнда түртіп көрсеткен. Ләкин ол жоқ. Тоғышлар ішітем бұл яқшы түгіл. Кімдер мұнда ері? Шорпамады. Нәсін қайда. Не де алам? Яки ол бірәр кіші де, яки бұл шираттағы бір глюк, бір бак. Бүтенше аңлатып болмай. Шынки түртіп көрсеткен ол қоядыр мұнда. Нәқ мұна шында. Хатта мұна мұнда. Ләкин мұнда бір қояда жоқ. Так, жәмәғат. Білсәгіз әгер мен мұнда ишікні көрмәгенмен екен. Міне мұнда біздің ишік болған. Хам ол ишікні кіргеш. Міне ол. Топтық. Я отметил точку на твоем GPS, так что не заблудишься. Будь внимательна, из-за сбежавших трайгенов они усилили патрулирование. Аңлашылды. Бик сақ болырға керек мұнда. Дұшманлар күту білен һәм менің индикатор енді қызарды. Ләкин ең қорқынышы біздің мұнда ойын сақланылмады. Трайгенлар кетігіз мұнда. Тішкелер. Нәрсе бұл. Ойын сақланды. Аллаға шүкір. Мен шиксіз шотмын, ләкин судан өті бұлайы. Бір проблема бар. Біздің тәрәзі пішірақ. Көрінмей бірде. Ойынды тағын сақладым. Мұнда біздің дұшманлар. Gittiniz әлі. Нәрсе болды. Так. Полный вперед. Bulmadı bir tane balaylar. Mikrofonga tірәлі сөйлейм ба. Қатыштырталар бұлар. Тұттамайым. Тащим. Түк. Жанымызда тұрып, шыны көрмеді. Так. Ей, вақытлысыз, Вақытлысыз, дұрыс. Мен аңламайым. Аңлайым қағар.
Мында безнең тора. Алыйк әле машинаны бик кирәк әйбер. Пулеметы бар. Чыгып булса. Әйдә. Минем бит инде йөртү хукукым бар. Әйдә, мин йөртә беләм бит инде имеш. Баттыңмы? Ник монда бүренә куйганнар? Уңайсызлап. Biz кирмәбез дип уйлаганнармы? Юк, безгә кирергә кирәк монда машина белән. Бүтәнчә беренчектә ярамый. Шоктырып булса да. Теләсә ничек, малайлар, теләсә ничек. Безгә нәрсә эшләргә кирәк? Безгә барга кирәк генератор комплексына. Бу машинабыз безнең беткән. Юк, булмый икән. Ярар. Булмый икән, булмый инде. Безнең гомербез бигәс. Өстәвенә безнең бронежилет та юк. Безнең монда уен әллә нәрсә эшли. Бронежилет булса бик яхшы булыр иде, чөнки без хәзер үләбез икән, без тагын менә шул постны үтәргә тиеш булачакбыз. Алда безне нәрсәләр көткәнен кем белгән? Ник ул сикерми? Ярар. Нишләтәсең бит? Уенны сакласын иде менә шунда. Хәл җыйык. Юк, бу безгә кирәкми. 2 патрон бар. Яшибез дия алмыйм. Ләкин ярый. Беләсезме, бу куркыта мине хәзер. Мондый тынычлык. Аллаһа шөкер. Для того, чтобы вывести из строя регулятор, мы должны создать обратные волны. Отыщи старшего техника и изучи его чертежи. Тогда я смогу определить головные клапаны. Әйтүен җиңел әйттең син. Тегенне тап, моны тап. Ләкин син монда күпме кеше булган күрәсеңме? Ты видел Трайгина, который... Инде Трайгин? Ага, безнең монда там берәү килә. Бездән шундук алырга кирәк. Булары тышып бирәләр. Кемнән үлгәнме, юкмы? Аларга барыбер. Читтәгеләр алар өчен беркем дә түгел. Шунда броня булса да бирсәләр, шәп булыр иде дә бит. Булар әлегә безне күрмиләр. Без моннан әкрен генә төшәбез, тегендә безнең ортыбызда тагын кешеләр бар. Ярар. Тош. Кыя. Сизеп торам, безнең монда бер 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20 дубль булачак. Сизеп торам. Сен үзегез дә беләсездер. Кара син монда күпме? Кара син булар монда күпме? Чөнки безнең гомербез бигәс. Тәгә инде мине сизәләр. Без әкрен генә барабыз. Без бу безнең пуляны бик тиз бетерә патроннарны. Шыртагана шундук. Не видел? Юк, не видел. Күрмәдем. Ты слышишь? Вижу цель! Мине күрәләр. Без сикергәлибез. Время тратить! Һәм менә шунда утырабыз. Менә вертолетны килүе бер дә яхшы эш түгел. Беләсезме? Монда бер броня булмасмы? Менә ул. Кара вертолет кайын. Кара нәрсәшеләр, анаңны. Юк, булса түгел. Малайлар, мин моны бер тапкырда күргәнем юк, дөресен әйтәм. Far Cry'ларны уйнап, монда ебер күргәнем юк инде. Үзегез килегез. Мин сезне монда көтәм. Минем гомер ничек булды шулай калды. Броняны бөтенләй бетерделәр, гомерне алдылар. Бер кызык миңа. Карагыз. Хәтта яңа гына төшкән шартлаган тимердән шундый кызган тавышлар килә. Төтене дә чыга хәтта. Заманында бик текә уен булган бу. Әле хәзердә исемне китерә дигәндәй. Үзенең глюклары белән. Син пулеметта утырасың, нәрсә сөйәлдеңдә торасың.
Эште лай эшләргә ярамый. Ярамый алай эшләргә. Беләсеңме нигә? Беләсеңме нигә? Чөнки җаваплылык зур. Син бит пулеметта торасың. Әйдәгез әле моннан гына берничәсен алдык. Менә күпме патрон бар, шулай алыйк. Чөнки алга бару анда үз-үзеңне кул салу кебек булачак. Тек мин тавышлар сезгә. Сез монда киләсез әкренләп, яхшы. Ә мин сезне каршы алам гөлдәгечә, кунакчыл итеп. Ага. Димәк, безнең менә бу бар. Брат, мин дә күрмим берәйбердә. Мин дә берәйбердә күрмим. Без икебез дә бер тигез шартларда. Нәрсә положи? Монда кайнар тимер. Кайнар тимер пешереп гомерне алса, бер дә исем китмәячәк минем. Әйдәгез менә, шунда килегез. Монда бик уңайлы урын. Көтүләп килмәсәләр. Бер генә граната калды безнең жүлле. Һәм ул беркемнең дә гомерен алмады. Менә тегендә бер тиле-миле тора. Иде. Сез каясың? Менә ул. Тегендә артта тора. Булар шартлатып була. Кемнеңдер гәүдәсе ташланда. -1. Әлегә мин монда күрәм 5 кеше. Менә моннан тагын киләләр. Көтүе белән. Так, качабыз, таябыз. Дислокация. Монда син кайда? Никсең сез килеп апмыйсыз. Әйдәгез, бергә бер. Бергә бер чыгып кара минем белән сантый малай. Менә шулайрак. Үземдә хәтта автомат тавышлары чыгара башлаган идем. Һәм мине җыештырдылар. Менә миңа кызык, без хәр кайдан башларбыз микән? Әлбәттә, кайдан башлыйбыз соң? Әлбәттә. Шуннан инде. Күпме үтеп, күпме кичереп. Для того, чтобы вывести из строя регулятор, мы должны создать обратные волны. Отыщи старшего техника и изучи его чертежи. Тогда я смогу определить главные клапаны. Ни дим, Карл? Йомыш безнең яклы булмаган. Хәзер дә ул безнең яклы түгел. Ятыйк. Яткач берәй-бердә күренми үләннән. Торыйк. Иң мөһиме менә моны алыр. Безнең патроннар бетте. Аның каравы безнең бусы да юк. Күт, җәмәгать безгә күт. Нәрсә эшләргә белмим мин. Менә булай караганда алар күренмиләр. Ә менә булай иткәч алар күренәләр. Аның каравы бусы күренә. Бу әзер. Ә булай итсәк, әйе, булай тия аларга. Яхшы сул. Менә монда безнең берәү йөри. Әйдәгез әле менә шуннан гына. Алар безне күрмиләр моннан. Шома белән менә шу тирәдә. Тора иде. Хәзер ул анда юк. Ләкин менә монда берәү тора. Монда рандом ату. Так, 270 патрон bizdə. Ulandan indi тайганда бугай. Кемдер бар безнең монда? Безнең монда менә бусы бар. Хамут тая тиз генә. Юк, ул безнең яңа килә. Басып торам бит инде булай да кил. Син каясың? Син күрмим. Беттеңме? Әзерме син? Мәетме? Ләкин мин тавышлар иштем. Хамалар бик якында.
Мында тагын бер тавыш. Мында тагын бер тавыш. Бул алар әле икәү дә. Бронялары бар. Ансы бик яхшы. Безнең монда кемнәр калды? Тагын монда бастыгыз. Бик яхшы. Безнең монда тагын тавышлар. Так, безнең күрделәр. Уенның реакциясы барлыкка килә башлады. Тагын тавышлар. Малайлар сизеп торам, әйтәм бит. Biz bunu bik ızak ötəşəkbiz. Şuna kistirəsi olar. Утыр инде, утыр. Неге утырмайсыңыз? Шундай глюклы ойын, исем ките хәтта. Исем китер глюкларына. Ярый тавышлары бар инде, әзерәк килгәннәрен ишетеп була. Сыер кебек тегеп, фил кебек йөриләр. Нәрсә бу? Бик шәп кенә пулеметтан аттыра. Ләкин кемгә атканын мин аның аңламадым. Монда безнең ниндидер блокпост. Команда кызыклы әйберләр булырга мөмкин, кирип чыгарга кирәк. Шәрә кызлы журналлардан башка? Юк, бар. Мисалга бу. Тагын безнең итекләр. Искитмәле. Менә снайперка безнең патроннар булмады. И-50-ләрдән инде снайперкага. Патрон бирмиләр. Тавышлармы тагын? Әллә безнеке генәме? Монда нәрсә без бар безнең? Монда безнең генератор, трансформатор, тартмалар, такталар һәм башка җүнле әйбер юк. Әнә тегене алып була дигән. Безне алып өлгергәнче читкәрәк китеп торыйк. Бик куркыныч тавышлар чыгара бу. Әкрен генә килә. Бездә әзер безнең. Кит инде, кешеләр юкмы? Күрмисең генәдер. Миңа бик тә шулай тоела. Чөнки мондагы кешеләр бик әз. Әнә тегендә өстә берәү тора, һәм ул безгә бик зур проблема ясаячагын мин беләм. Шул бер маңкасы ишеп чыгарга мөмкин. Күпме барып җиткәч дияргә була. Килеп җиткәндә генә бөтен планнарыбызны бозып. Ты нашел старшего техника? Да, приложил его отдохнуть. Өлкән Я техник. как раз смотрю чертежи. Похоже, что главные клапаны находятся в секциях 4, 5 и 7. Отлично. Теперь направляйся в регулятор. Я отмечу места, куда ты должен проникнуть. Удачной охоты, Джек. Мин монда ауламыйм. Менә безнең сызым. Paint'та туры почмакларны беренче тапкыр сыздырган кебек. Бер нәрсәдән аңлашылмый монда. Мондай сызымны минем үз гомеремдә күргәнем юк. Әнә тегендә безнең көтү белән гаскәриләрдер. Менә нәрсә җавап бирә. Әйдәгез тизрәк кирик, алайса безнең монда хәр манчылар битерәләр безне, әйдә. Тизрәк. Кая киргә? Мондамы? Бу нәрсә? Әйдә, тизрәк без өлгерәбез, әйдә. Булды. Шунда битерик, алайса серия тагын озын килеп чыкты. Барыгызга да рәхмәт һәм сау булыгыз.